Тапшыруыбызны алга таба дәвам итәбез һәм экраннар алдына үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршы алучы хөрмәтле милләттәшебез Хәбибуллин Ирек Абдулхак улын чакырып алам. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны яраткан тормыш иптәше Фәридә Мусеевна котлап, җылы теләкләрен безнең тапшыру аркылы җиткерергә ашыган. Сөекле кешем, минем 1963 елның 27 гыйнварында Иске Кулатка районы Иске Яндука авылында якты дөньяга гаиләдә 6нчы бала булып аваз салган. Гади авыл баласының балачак һәм яшүсмер еллары да гади уза. Башлап мәктәп, аннары Совет армиясе сафлары. Батыр һәм матур булып кайткан яшь егет белән безнең гаилә кырып җибәрүебезгә инде 27 гыйнварда бүген 39 ел тулды. Күз ачып йомганчы үткән бу чорда күп авырлыклары да, шатлыклары да булды. Башлап мәхәббәтебезне арттырып улыбыз, аннары татлы кызыбыз тудылар. Бүген инде алар икесе дә үз гаиләләре белән яшәп киләләр, ә безнең олы байлыгыбыз булып 4 оныгыбыз исә. Матур йортыбыз, тырыш, игелекле балаларыбыз, җылы мөнәсәбәтебез менә 400 якын авылдашлар күз алдында. Шуңа да Ирек турында сөйләвем бер генә дә дөрес түгел сүзләр белән булмас. Кадерлем, гаиләбезнең син чын мәгънәсендә олы таянычы да, якты куанычы да. Син үзеңнең тырышлыгың аркасында барысын да булдырдың. Актив, позитив, ачык күңелле кеше буларак син бик аралашучан. Шуңа күрә дә синең янәшәңдә һәр вакыт дус, туганнар күп. Кадерле тормыш иптәшем, мин сине чын күңелемнән бүгенге матур бәйрәмең белән тәбрик итәм. Балаларыбыз исән сау булып, уңышлары белән сөендереп торсыннар. Дусларың ышанычлы булсын. Хәвеф-хәтерләр, кайгылар, күңелсезлекләр безнең гаиләне читләтеп узсын. Йөрәгең һәр вакыт сәламәт булып, сөенеп яшим дип типсен. Мин синең белән бик бәхетле. Син канәгать булсын өчен мин дә барысында эшләргә риза. Әгәр дә тормыш юлыңны минем белән бәйләвеңә үкенмисең икән, мин тагын да бәхетлерәк булырмын. Картлык көне безгә кадәр тигезлектә яшәргә язсын безгә. Яратам дигән сүземне кабатлыйм кат-кат бүген. Аяз булсын гомереңдә һәр вакыт синең күгең. Рәхмәт җаным, сөер өчен биргәнеңә дәрт миңа. Туган көндә бүләгем тик зур мәхәббәтем сиңа. Синдәй тормыш иптәшләре меңнәргә тик бер була. Минем кебек бәхетлеләр дөньяга сирәк туа. Күз тимәсен гаиләбезгә, тигез гомер язылсын. Юлыбызга бары бәхет, бары шатлык агылсын. Туган көндә синең күзләреңә карап рәхмәт килә әйтәсе. Насыйп итсен бергә газизкаем 100 яшьләргә барып җитәсе. Хөрмәтле Ирек Абдулхакович, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Якыннарыгыз сайлаган музыкаль бүләкне дә бары сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз. Синең белән мин бәхетле, дөрләп янганда йөрәк, мине бәхетле итәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк. Сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк. Сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Йолдыз атыганда кинәт бер булса иде теләк. Гомерлеккә ярым булып бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк. Сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк. Адашмаска бураннарда янымда бул син терәк. Сөю диңгезен кишәргә бары тик син кирәк.
düşer